Хәйрле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесының яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Бума ютәл кайчан бетәр? Атналарга, айларга сузылган yetkерүнең сәбәбе йыгышлы авыру булырга мөмкин. Колайга уелган миллилек Илназ Зарипов ясаган колай тәрәзә излекләре әллә кайдан күзгә ташланып, узып баручыларны сыкландырып тора. Карашка төбәлгән караш Кариев театрында тамамланган беренче инсценировка мәктәбенең нәтиҗәләре билгеле булды. Ел фасыллары алмашынган чорда һава торышы турында мәгълүмат аеруча актуаль булуын исәпкә алып, чыгарылышыбызны шуннан башлыйбыз. Бүген 23 ноябрьдә кар урыны белән буран булу ихтимал. Җил көньяк-көнбатыштан, көндез һава температурасы 8 градустан 11 градуска кадәр салкын. Юлларда бозлавык саклана, җәяү һәм руль артында йөрсәгез дә игътибарлы булыгыз. Татарстанда бума ютәл белән авыру очраклары ешайган. Авыру бик тиз тарала. 2 айлык бала әнисе кулында тыныч кына ята, күптән түгел озак һәм көчле итеп ютәлләгән. Анда бума ютәл авыруы. Это не кашель, это как какой-то звериный захлеб, что ли. То есть берет воздух, не может вдохнуть, то есть пытается кашлять, но это через крик. Өлкән кызыннан йоктырган. Ул аны мәктәптә иярткән дип уйлый әнисе. Просто старший переносит. Өлкәннәр җиңелрәк кичерә, борчу хисе уятмый. Кашель тревог не вызывает. Аның каравы борчулы статистика. Бума ютәл белән ешрак авырый башлаганнар. Куркыныч зонасында 1 яшькә кадәрле балалар. Дети могут заболеть и в месяц, и в 2 месяца. К сожалению, антитела, которые имеются у матери, они не передаются. Бума ютәл гадәти салкын тию кебек үк температурасыз башлана. Хәлсезлек, борын суламый, бу симптомнар ашагына авыруны ачыклап булмый. Икенче атнасы авыруза, башкача аны 100 көнлек ютәл дип атыйлар. Әгәр прививканы вакытында ясасаң, буларның барысыннан да котылырга мөмкин. Мы обязательно... Без һич шиксез ата-аналарга вакцинация ясатырга тәкъдим итәбез. Ул баланы саклый. Она защищает ребенка. Республикада вакциналар җитәрлек, әмма балаларына барлык ата-аналарда прививка ясатуны хупламый. На данный момент у нас... Хәзерге вакытта бездә профилактик прививкалардан баш тарту теркәлә. Әнәк менә шул бума ютәл белән авыру артуга китерә дә инде. Эпидемиологлар ата-аналарга педиатрлар белән киңәшергә куша. Авыру бик йогышлы һәм тиз тарала. Алия Галиуллина, Алмаз Хакимов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда илебезне якларга теләүчеләр саны арта. Атна сайын Казанда 100 кеше хезмәт итәргә дип контракт төзи. Хәрбиләргә ярдәм итүдән тыш, аларның гаиләләренә адреслы ярдәм чаралары күрсәтелә. Гаиләләргә ярдәм итү, тернәкләндерү чаралары каралган төрле проектлар гамәлгә куела. Хезмәт итеп кайткан хәрбиләр белән эш оештырыла. Балаларга һәм яшүсмерләргә психологик консультацияләр үткәрелә. 3000-нән артык балага лагерьларда ял итәргә юлламалар бирелгән. Аларга ветераннар белән очрашулар да оештыралар. Мөрәҗәгатьләр темасы буенча беренче урында гуманитар ярдәм күрсәтү, икенче урында махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә көнкүреш мәсьәләләрен хәл итүдә булышлык итү. Ветераннар да үз хезмәттәшләренә ярдәм итә, гражданнар исә волонтерлык эшләренә бик теләп кушыла. Хәрби хезмәткәрләрнең, махсус хәрби операциядә катнашучыларның әниләре белән очрашуда Россия президенты Владимир Путин булай дип билгеләп үтте. Бу үзенчәлекле, бик тирән эчтәлекле җылы очрашу. Җир йөзендә барлык халыкларга да хас булган хис, әниләргә карата хөрмәт, ихтирам, алар каршында баш ию. Хөрмәтле телевизор караучылар, ватаныбыз язмышына битараф булмаган, аны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Татарстан башкаласында махсус хәрби операциядә катнашу өчен Россия кораллы көчләре белән контракт төзергә теләүче чит ил кешеләре саны 2-ләтә арткан. Күбесенчә Куба һәм Якын Көнчыгыш вәкилләре хәрби хезмәткә контракт төзи икән. Искәртеп узабыз, Татарстан хәрби комиссариатлары аша контракт төзегән кеше 305 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү ала. Федераль бюджеттан 195 мең сум түләү каралган. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр.
Республикада милләтара һәм конфессияра мөнәсәбәтләр тотрыклыгына ирешүдә кулланыла торган методикаларның югары нәтиҗәлеге башка субъектларга да үрнәк. Бу хакта Халыклар дуслыгы йортында узган милли сәясәт өлкәсендәге эшче төркем утырышында хәбәр ителде. Теманы хәбәрчебез Мөршидә Җихан дәвам итә. Көн кодагына куелган беренче мәсьәлә дәүләт программаларын куллануда яңа мөмкинлекләр ачу һәм уңай үрнәкләрен барлау. Эшче төркем утырышы Татарстан премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев җитәкчелегендә узды. Беренчедән бит инде канәгать дигәндә халыктан да ноябрь айы йомгакланып килә һәм без инде ел нигезендә эшләгән үзебезнең чараларга нәтиҗә ясыйбыз. Һәм ул күп кенә чараларны үткәрү өчен безгә акча бирелгән. Өлкәләр, министрлыклар алып барганнарын беләбез. Шуңа күрә эш тәртибе билгеле, безгә инде сыйфаты да кирәк. Хисап ясаучылар социаль даирәне үстерүнең төп юнәлешләре булган мәгариф һәм мәдәният өлкәсендәге соңгы еллардагы үсешкә тукталды. Татарстан Республикасында милли сәясәт ул эш төп республика программы эчендә кертелгән. Һәм киләсе елдан башлап безнең республикабызда бөтен программалар, шул программалар булган чаралар, алар төгәл юнәлешне алачак. Чөнки без беләбез, хәзерге геополитик дөнья ул икенче төрле. Һәм әлбәттә безнең адымнар ул элеккеге генә түгел, бер адым эчендә 3 адым булырга тиеш. Һәм шуның өчен хәзерге вакытта 22нче елдан башлап махсус хәрби операция вакытында безнең бердәмлек темасы ул иң мөһим темалардан берсе. Мин әйтеп киттем, үземнең чыгышымда да Россия Конституциясында иң беренче җөмлә ул Россиянең күп милләтлекне күрсәтә. Соңгы елларда грант ярдәмендә башкарылган эшчәнлек тә сизелерлек артты. Бик күп милли һәм динара мөнәсәбәтләргә багышланган проектлар чынга ашырыла. Зөлфия Сафина билгеләп үтүенчә, коммерцияле булмаган оешмалар арасында грант ярдәме белән шактый чаралар узса да, активлыкны арттыру өстенлекле юнәлеш булып кала. Шулай ук этнология белгече Татьяна Титова социологик тикшеренүләр нәтиҗәсендә Татарстанда этник ара мөнәсәбәтләрнең тотрыклы булуын раслады. Утырыш барышында 2025 елга кадәр милли сәясәт стратегиясенең яңа редакциясе кабул итү буенча да тәкъдимнәр кертелде. Милли мөнәсәбәтләр стратегиясе 2012 елда беренче тапкыр ул кабул ителде. 2018 елда аңа хайран гына саллы гына үзгәрешләр кертелде. Хәзер инде ул вакыттан соң 5 ел үтеп китте һәм стратегия ул 25 елда инде яки яңа документ булырга тиеш, яки яңа нидер үзгәрешләр кертергә тиеш. Шушы эш башланды хәзерге вакытта федераль дәрәҗәдә. Бездә төзелде эш төркеме. Эшче төркем җитәкчесе Васил Шайхразиев тулаем уңай нәтиҗәләр ясаса да, әле көн кодагына куелган мәсьәләләр буенча эшләнәсе эшләр бихисап. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казандагы Республика клиник хастаханәсендә табиблар мөгъҗизага тиң эш башкарып чыкканнар. Моңа эшче сәламәтлегенә зыян килү сәбәпле баласын югалткан авырлы ханымга кабат бала табу мөмкинлеге биргән уңышлы операция ясаганнар. Экранда әле яңа туган бала турында мәгълүматны күрергә мөмкин. Бала билгеләнгән вакыттан алданрак туса да, күрсәткечләр тәртиптә, авырлыгы 1 килограммнан артык. У нас сюда ставится кресло, выкладывается малыш. Безнең монда махсус кресло урнаштырыла. Ул бер системадан да аерылмаган. Бала ананың тән җылысын үзенә генә хас исне тыя, чөнки ул аның кулында була. Ксения шатлыгыннан күз яшьләрен тыя алмый. Бик авыр диагноз куелуга карамастан, баланы саклап калганнар. Беренче тапкыр ул 17 яшьтә әни булырга әзерләнгән. Всем вообще. Барлык табибларга да рәхмәтемне белдерәм. Баламны сау сәламәт таптым. Бала табу өчен Татарстанга илнең төрле төбәкләреннән киләләр. Республика Марий-Эл, Чувашия. Марий-Эл, Удмуртия, Калининград, Самара һәм Саратовтан киләләр. Статистикага күз салсак, хәзер Казаннан тыш байлар сабасы һәм Баулыда бала табучылар байтак. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хәкимов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Башка хәбәрләргә күчәбез. Тәүлек әйләнәсе татар телендә эшләп килүче беренче балалар каналы Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Шаян ТВ-га 5 ел. Шул уңайдан Шаян ТВ хезмәткәрләре Татмедиа бинасында матбугат конференциясе уздырды. Әлеге чараны үз хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты.
Бу чара республиканың мәдәни тормышында мөһим вакыйга буларак меңләгән сәләтле балаларны бер мәйданчыкка җыя, дип башлап китте сүзен Рамилә Сахабетдинова. Республика күләмендә генә түгел, Россия күләмендә дә зур уңышларга ирештек. Әлбәттә, менә бу уңышларда безнең инде бик зур өлеш бар һәм без бик рәхмәтлебез үзебезнең Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миннихановка. Чөнки ул 5 ел элек аның ярдәме һәм идеясе белән ачылып китте. 5 ел эчендә безнең бик күп кенә балалар төрле номинацияларда чыгыш ясыйлар һәм төрле номинацияларда көрәшәләр һәм ел сайын безнең 8 җиңүче була. Концерт программасында тамашачыларга көтелмәгән яңалыклар да әзерләнгән. Сейлен телевизион җыр фестивале җиңүчеләре башкаруында яңа җырлар, талантлы башкаручылар һәм балачак җыры, балалар җыры бәйгесе клипларының премьералары күрсәтеләсе. Шаян ТВ каналында бик бихисап бит инде бәйгеләр, конкурслар, фестивальләр уза. Һәм монда кечкенә яшьтән алып балаларны шул хәлләр тәрбиялиләр, шул хәлләр үстерәләр һәм алар менә ниһаять безнең үзгәреш җиленә дә катнашырлык итеп үсеп җиттеләр. Бәйрәм чарасында Сейлен телевизион җыр фестивале җиңүчеләрен бүләкләргә җыеналар. Алар татар эстрада йолдызлары белән бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Безнең концертыбыз ул 5 еллык нәтиҗәбез иң беренче чиратта. Быел безнең Сейлен 5нче тапкыр үткәрелде юбилей сезонында һәм инде концертыбызның беренче өлешендә безнең 5нче сезонда катнашкан Сейлен балалары катнашачак. Икенче өлештә инде 4 ел дәвамында Сейлен фестивалендә җиңгән балалар белән үзгәреш җилендәге булган җырларны җырлаячакбыз. Әлеге чарада Шаян ТВ каналының Шаян балалар тапшыру алып баручысы Әнвәр Хәйретдинов катнашты. Ул үзенең иҗади эшчәнлеге белән дә таныштырды. Оештыручылар очрашу кысаларында ел дәвамында башкарган эшкә йомгак ясады. Яңа проектлар, яңа сезонга планнар турында сүз барды. Фәннур Хәсәнов, Ләлә Зайнуллина, Искәндәр Тимәнов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итү турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Узган атнаны Казан агросәнәгать паркында авыл хуҗалыгы ярминкәсе булып узды. Шул уңайдан республика рәисе Рөстәм Минниханов, вице-премьер, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Мурат Чабаров белән сәүдә рәтләрендәге азык-төлек төрлелеге һәм бәяләр белән якынрак таныштылар. Фермерлар һәм сатып алучылар белән дә аралаштылар. Бу юлы агросәнәгать паркында үз продукцияләрен Орча, Кукмара, Мамадыш районнары тәкъдим итте. Безгә төшерәбез. Республикада күнегелгән гадәт буенча авыл хуҗалыгы ярминкәләре 9 сентябрьдә башланды һәм 23 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Ярминкәләр Казанда 15 мәйданчыкта уздырыла. Актанышта танылган механизатор, спорт мастеры Илфат Әнвәров истәлегенә көрәш буенча республика турниры булып узды. Ярышларда республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан, Башкортстаннан командалар катнашты. Илфат Әнвәров үз вакытында еш кына иң яхшы механизатор исеменә дә лаек булган. Милли көрәш ярышларында да җиңүләр яулаган. Бүген аның эшен уллары һәм ыныклары дәвам итә. Бүтән җирдә дә гөлберенче булга үзен митингә тырышты. Менә эштә дә комбайнер булып башлады үзен трудовой тормышын. Комбайнда урып җыюда беренче урын алып республикада. Татарстан Россиядә савым буенча беренче урында тора. Илешетә ватан белә исеменә туры килеп тора. Сөт комплексы Алексеевск районында чәйдән бирле эшли. Шуңа да карамастан биредә эш гөрли. Ватан колхозының җитәкчесе Илгизар Әхмәтов бозауларга азыкны ничек әзерләүе турында тәфсилләп сөйләде. Әлеге комплексны торгызу вакытлары иң катлаулы чорга туры килә. Коронавирус авыруы, пандемия шуңа да карамастан биредә яхшы күрсәткечләргә ирешкәннәр. Сөт бит инде хәзер игътибар ителә сыйфатына сөтнең. Шуның өчен сатып алучыларда беренчедән сыйфатны белән кызыксыналар, сөтнең сыйфаты. Бүген фермада барлыгы 2800 баш сыер исәпләнә. Шуларның 550-се савым сыерлары. Көн сайын бер сыерга 26 килограмм сөт савалар. Көтү белән идарә итү, сөт саву заманча технология аша башкарыла.
ул күрсәткечләрне менә шул значениеларын аларның арттырып була инде. За счет кормов. Актаныш районындагы Фәрдиевләр килсен фермер хуҗалыгы кыш үрчетү белән шөгыльләнә. Заманында әлеге эшне Ойгиз Фәрдиевнең әнисе Хәзәр Галиевна башлап җибәрә. Безнең КФХ 2009 елдан бирле эшли. Бу инде минем әним башлап җибәргән. Мин бу эшне аннан соң алып баручы булып торам. Безнең КФХда 20 кеше эшли. Кыш яки тавык ите кибет киштәләренә барып җиткәнче бик нык тырышырга кирәк. 21 көн дәвамында йомырка билгеле бер температурада торырга тиеш. Шул ук вакытта барлык вакцинациялар да ясала. Өстәвенә инкубарот дип исемләнгән заманча технология да ярдәмгә килә. Технологлар бары тик эш процессын контрольдә тота. Тавыкның авырлыгы 3,5-4 килограмм тәшкил итәргә тиеш. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нечмендинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Мөгаллим. Сабар районының Язлы Орташ авылында яшәүче ирле хатынлы Хаҗия һәм Хатип Әгъләмовлар икесе дә гомер буе балаларга белем һәм тәрбия бирә. Гаиләдә дә, мәктәптә дә бергә алар. Лайыклы ялга чыккач та вакытларын күңелле һәм файдалы уздыралар. Укытучы һәм остаз еллык саларында без дә үрнәк гаилә белән очрашып, алар белән якыннан танышып кайттык. Һәр яклап сәләтле, кунакчыл, һәр бер мәсьәләгә төпле карашы булган укытучылар гаиләсе белән аралашу да җиңел. Кем генә килсә дә, бу йортта ачык йөз белән каршы алалар. 8нче сыйныфларга физика фәнен укытырга кушалар. Балалар күп заман. Ул вакытта 1нче класста 30 бала укый. Беренче дәресләр директор урынбасары күзәтүендә үтсә, тора-бара үзе генә алып бара башлый. Здоровый малайлар. Гәүдәгә минтегеләрдән 1-2 башка тәбәнәк. Менә шуларны кызык вакытлар бар. Керү имтиханнарын чын татар телендә тапшырып, Хатип әфәнде институтның физика, математика бүлегендә читтән торып белем ала башлый. Төштем урам буйлап карыйм, бик матур гына бер здание язып куйган. Педагогика институты дип. Йөрмәйтен. Училище тапмадым, кримәле. Ватан алдындагы бурычын үтәп кайткач, интернатта тәрбияче, пионер-вожатый, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшли. Шул ук вакытта физика фәненнән дә укыта. Булачак тормыш иптәше Хаҗия ханым завод нырты мәктәбенә юллама белән математика укытучысы булып эшкә кайта. Хатип әфәнде аны бер күрүдә шата. Математика инде минем электән сайланган фәние, бик яратадыр математиканы. Физикадан да мактылары инде, математика якынрак миңа. Шунда без Хатип белән бер тирәләрдә укыганбыз инде, ул заочно килеп йөргән. Мин шунда общежитиедә торып укыдым. Бер-беребезне вакытта белмибез әле. Хаҗия ханым рәсемнәр иҗат итсә, Хатип әфәнде үзе барлыкка китергән станокта пенопласттан берсеннән-берсе матур сыннар ясый. Яңа ел бәйрәмендә дә капка төбен үзе ясаган сыннар белән бизи. Аларның уртак шөгыле бакчачылык һәм үлән шәйләре әзерләү. Үләннәрне җыеп, киптереп, матур савытларга салып, үзләре куллана, якыннарына бүләк итә. Әгъләмовлар мәктәптә генә түгел, тормышның һәр өлкәсе буенча укытучы һәм остаз. Алар белән төрле темага сөйләшер сүзләр бетми. Хезмәттә үткән гомернең лаеклы ялын да төрле төсләр белән баета белә алар. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Рөстәм Халилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Чыгарылышыбызны мәдәният темасы белән дәвам итәбез. Татар драматургиясе язмышы кемнәр кулында? Кореев театрында Караш дип исемләнгән беренче инсценировка мәктәбенең нәтиҗәләре билгеле. Биредә 17 егет һәм кыз Мәскәүдән килгән тәҗрибәле драматург җитәкчелегендә армый-талмый каләм тибрәткән. Белгечләр аларның иҗат җимешләрен ничек бәяләгән соң, инсценировка мәктәбенең киләчәге бармы? Алдагы язмада шул турыда. Караш мәктәбендә Мәскәүдән ала килгән драматург Анастасия Букреевадан белем туплаган иҗатчылар өр-яңа үрләр яуларга әзер. Мәскәүдән килеп укыткан драматургның шундый кызыклы итеп мавыктырга шитеп, ул безгә тема бирә дә, без шунда берәр нинди өзек эшлибез. Ситуациядан без кемдер комедия ясый, кемдер трагедия ясый, кемдер драма булак, шул кадәр матур, кызыклы
һәм һәрберсе үзенчәлекле караш, һәркемнең үз карашын бирә, һәм һәркемнең карашы үзенең язылган әсәрләрендә чагыла. Карашның бу беренче агымы гына булса да, оештыручылар бик канәгать калган. Димәк, татар драматургиясенең киләчәге өметле. Ул безнең театрның идеясы, үзебез өчен яшь авторларны эзләп табу, барлап алу, сайлап алу, үстерү. 17 автор менә бу очрашулардан соң һәм интенсивтан соң яздылар эш сәхнәсен. Инсценировка буенча эш беренче сәхнәне яздылар. Һәм менә без финалны төгәллисебез килде, ниндидер матур мәгънәсендә мөгез чыгарып, шундый шоу форматында ясап. Яңа табадан төшкән әсәрләр төрле яктан җентекләп анализланды. Жюрида төрле юнәлештән тупланган иде: рәсем, музыка, әдәбият белгечләре һәм тәнкыйтьчеләр. Эш җиңүчене билгеләшәк һәм әлбәттә бу җиңүчеләр белән постановкалар булачак һәм алар театр белән, һөнәри остазлар белән бер рәттә, бер адымда эшләячәк. Караш инсценировка мәктәбенең җиңүчесе исеменә Лилия Гыйбадуллина лаек булды. Тиздән без аның әсәрен Кариев театры сәхнәсендә карый алабыз. Бу мәктәптә ял иттем, җаным ял итте һәм бик рәхәт булды. Бик рәхмәтлемен Кариев театрына һәм бу лабораторияны оештыручыларга. Бу безнең тормышта кирәк белемнәр һәм катнашучыларның төрле булулары миңа бигрәк тә күңелемә ятты. Чөнки монда журналистлар да бар иде, монда актерлар да бар иде. Инде үз әсәрләрен театрларда тәкъдим иткән режиссерлар бар иде. Менә шунысы, менә шушындый төрлелек ул безгә иҗат кешеләренә бигрәк тә кирәк, бер-беребезнең хәлен белеп тору өчен, ниндидер фикердәшләр булу өчен дә кирәк иде. Икенче урынны алган Илфак Хафизовның әсәре Казанлылар журналында басылыр дип көтелә. Ә өченче урын ияләре Фәнил Гыйлаҗев, Эльвира Фатихова, Рүзәл Әхмәдиевның әсәрләрен Тамга лабораториясендә эскиз итеп кую ниятләнә. Миләүшә Гыйлфанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Зәйдән Илназ Зарипов ясаган колай тәрәзә йөзлекләре әллә кайдан күзгә ташланып узып баручыларны сыкландырып тора. Аларның һәр бизәгенә кул җылысы салынган, эшләнмәләрендә миллилек чагыла. Остаханәдә элек күп эш кул белән башкарылса, хәзер бизәкләр махсус станоклар ярдәмендә ясала. Илназ Зарипов ясаган колай тәрәзә йөзлекләре әллә кайдан күзгә ташланып узып баручыларны сыкландыра. Аларның һәр бизәгенә кул җылысы салынган, эшләнмәләрендә миллилек чагыла. Остаханәдә элек күп эш кул белән башкарылса, хәзер махсус станоклар ярдәмендә ясала. Иң беренче эшләре белән Илназ Зарипов Чыбыклы авылындагы туып үскән йортын бизи башлый. Тәрәзә йөзлекләре, капка бизәкләре барысында күңел җылысын кушып ясаган ул. Шуларны күреп сораучылары да арта. Үземә дә, семьяга да ошады шушы капкадагы бизәкләр. Отказ бирмәде. Бер әйтү белән ясап, үзе китереп китте. Менә шундый малайлар бар бездә авылда. Уста ясаган почта әрҗәләре, йорт адресы язылган элмә такталар, бизәкле коймалар да күпләрнең йортларын бизи. Районның һәр авылында аның эшләнмәләрен очратырга мөмкин. Илназ Зариповның эшләре республикадан читтә дә күпләрне сөендерә. Үземнең эшләгән эшләрем инде социаль челтәрләрдә куйганнан соң, кеше шуннан күрепмесең инде бик матур була икән дип, аннары заказ бирәләр, тәкъдим итәләр, шундый төсләр белән дә эшләргә. Әлбәттә, төсләрне барысында хуҗаларның үзләре белән килешеп эшлибез инде. Һәрбер бизәкне. Элекеге койма капкалар, наличниклар хәзергеләреннән аерылса да, алардагы милли орнамент саклана. Рус, Чуаш авылларында да татар бизәкләрен яратулары сөендерә ди оста. Илназ Зариповның төп һөнәре янгын сүндерүче. Аннан бушаган арада колай кисү, бизәк төшерү белән мәшгуль. Күңелемә рәхәтлек алам шөгыль белән, шушы эштән. Бу эш мине әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә шиксез шөкрләрем. Шушы наличниклар йөзекләр белән кеше арасында таныла башладым инде. Эшләремне әгәр дә халык яратмаса, халык күрмәсә, әлбәттә бәлки бернинди дә дәрәҗәгә дә ирешеп булмаса инде. Илназ Зарипов фикеренчә, матурлык һәр кайда булырга тиеш. Шуңа күрә авылның матурлыгын тәрәзә йөзлекләре күрсәтә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Аны Изилә Батырханова алып барачак. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.